Хәерле иртә, мөхтәрәм милләттәшләр. Бүгенге тапшыруга килгән кытлау хатларын укуны дәвам итәбез. Экраннар алдына Югары Терешко авылында туып үскән. Бүгенге көндә Новоспасск бистәсендә гомер кичерүче милләттәшебез Алмакаева Фәгимә Исмаил кызын чакырып алабыз. Бүген ул үзенең 55 яшьлек матур юбилеен каршылый. Шушы ынтылмаслык гомер бәйрәме белән ихластан аны беренчеләрдән булып тормыш иптәше Камил Закирович, кызы Гөлнара, кияве Илгиз, оныгы Рамазан, улы Илнар һәм килене Кристина кытлылар. Безнең яраткан әниебез Югары Терешко авылында туып үсеп, мәктәпне тәмамлый. Шунда әтиебез белән очрашып матур гаилә коралар. Безнең өчен иң кадерле булган хөрмәтле әниебезне туган көне, юбилее белән котлыйбыз. Анарга исәнлек, саулык, озын гомер, җан тынычлыгы, иман байлыгы, бер-берсенә терәк булып, балалыкларының рәхәтен күреп яшәүләрен телибез. Безнең әниебез бик яхшы, бик сабыр, бик уңган, тугрылыклы, үрнәк әни. Ул киң һәм шат күңелле, олы йөрәкле. Моны гаиләсе өчен генә янып яшәве дә дәлилләп тора. Ул киң йөрәкле кеше буларак бар танышларының хөрмәтен казана алды. Балаларын яратып, тормыш иптәшен хөрмәтләп, үрнәккә куярлык тормыш алып бара бит ул. Өйдә һәр чак пөхтә, гөл чәчкәгә күмелгән йорты, өйе, ашы пешкән, бәлеше салган, чәй табыны корган аның. Күршеләре дә аеруча яраталар үзен. Сөеклебез, без сиңа киләчәктә дә йөрәгеңнең картаймавын телибез. Алда да шундый ук актив, позитив булып, матур гомер кичер. Син безнең өчен иң кадерле кеше бу дөньяда. Котлыйбыз әни туган көнең белән. Чын йөрәктән рәхмәт җиткереп. Килсә әгәр хәлләребездән безнең бар галәмне бирер идек сиңа китереп. Нинди сүзләр табып котлар өчен, ничек сиңа сөябез диек. Я бер Алла, озын-озак еллар иркәләшеп, әни дип дәшиек. Алтындай син безнең әнкәебез. Котлы булсын матур бәйрәмең, җырга үреп сиңа тапшырабыз изге теләкләрнең бәйләмен. Кадерле Фәгимә Исмаиловна, бала аныкларыгыз, тормыш иптәшегез җиткергән теләкләрне бер бәйләмгә төрәбез. Аны матур җыр дәвам итәр. Рәхәтләнеп тыңлагыз. Усада күпме гомерләр, югалмаган кадерләр, кура җиләкле урманнарың, исеңдә күңелеңдә, бер атлы хатирәләр, яңаралар күңелдә. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Туганнарың янында яшә шатлыкка күмелеп, тагын да фәрештәгә тиң гүзәл зат безнең өчен горурлы сокландыра барыбызны, синдә булган сабырлык. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән, әнием сине зурлыйбыз. Теләкләреңнең матурларын атап сиңа юлыбыз, олы хөрмәт хисе белән,
bugan Тик кадерле син безгә Парлы җырлы гомерләрдә Җитче әнием син йөзгә Юбилеем менә бүген Узган күпме гомерләр Узса да күпме гомерләр Югалмаган кадерләр Теләкләрнең матурларын Атап сиңа юллыйбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Теләкләрнең матурларын Атап сиңа юллыйбыз Олы хөрмәт хисе белән Әнием сине зурлыйбыз Фәймә Исмаиловна Алмакаеваны 55 яшьлек юбилее белән бүген ихластан әнисе Равиля Абдулалимовна Надыршина, абысы Рафаэль, хатыны Фәхимә, балалары Гүзәл һәм Илнара гаиләләре белән, сеңлесе Алсу, тормыш иптәше Ринат, балалары Марат һәм Динара котлыйлар. Мин үземне бик бәхетле аналардан саныйм. Чөнки бер артлы безгә Ходай матур балалар бүләк итте. Гаиләбезнең бизәкләре, балаларым бик тату булып, кичкенәдән үк матур яшәп килделәр. Менә 8 гыйнвар көнне яраткан балам Фәймәмә дә 55 яшь тула инде. Бүгенгесе көнгә кадәр ул безнең иң олы таянычыбыз, ышанычыбыз, серләребезне саклый алучы җан юлдашыбыз. Сөеклебез, без сине бик нык яратабыз һәм Аллаһ Тәгаләгә сине безгә бүләк иткәне өчен рәхмәт әйтәбез. Сиңа бары 55 яшь. Бу бит хатын-кызларның дөрестән дә акыл һәм тәҗрибә туплап, шул ук вакытта яшь, гүзәл булып калган иң матур гомер мизгеле. Раббым сиңа киләчәктә дә саулыклы, исәнлекле гомерләр насыйплар кылсын. Баланыкларың бары шатландырып торсыннар. Бәхетең артканнан арта барсын. Бу якты дөньяда без дә ешрак күрешеп, аралашып яшик. Бар кылган игелекләрен өчен олы рәхмәт сиңа. 70 түгел, 60 та бит түгел. Тик үзенчә 55 түгәрәк балабыз. Синең матур бәйрәмеңне гөр китерик әле бергәләп. Кыз туган ул бигрәк якын икән. Яхшы дус та, төпле сердәш тә. Ярый әле син бар, ышанычлы кеше кирәк чакта киңәшкә. Яшьлек еллары да узып киткән. Хатирәләр калган күңелдә. Гомер сукмакларын төрле якка сузган язмыш абый, апа, сеңелгә. Безнең үз гаиләбез бар, синеке дә, ләкин һаман уртак эшебез. Чөнки бер кан белән гомерлеккә бергә бәйләнешкән кешебез. Мәхәббәтнең җимешләре булып үсеп җитте 2 балагыз. Балаларын диеп, яна көя алга бара гомер юлыгыз. Без бит сине бик тә яратабыз, сыкланабыз, күзләр тимәсен. Кайгы хәсрәт, шир сырхаулар бер дә синең яннарыңда йөрмәсен. Балаларның һәрбер уңышына язсын сезгә сөенеп яшәргә. Гомер буйларына Илнарым дип, Гөлнарам дип кенә дәшәргә. Юбилеең котлы булсын якыныбыз. Аралашып яшик, гөрләшеп, шатлыкларны бергә уртаклашып, авыр вакытларда берләшеп. Тагын бер кат тәбриклибез сине. Гел яхшылык кына тели күңел. Онытмыкчы, без бит бер тамырдан, бер анадан туган абый, апа, сеңел. Кадерле Фәймә Исмаиловна, якыннарыгызның бар теләкләре дә чынга ашсын. Бәхетле булыгыз, юбилеегыз котлы булсын. Әллә күпме, әллә әзме без? Көндә бер көн үтә
Şatlıqları atqını birmə-bir Durmuş rəxətində, sağlıq bəxətində Yaşaygalı şulay birgə Яшьлек кире кайтмас, яшьлек булсын уйларыбызда. Кабатлансын бары ныкларда, улларыбыз, кызларыбызда. Җыерчыклар бик күбәйде димәгез, көзгеләргә карамасаң күренмәй. Күңелен җиде дә, йөрәген сигездә, гомер үткәнлеге сизелмәй. Фәһимә Исмаиловна Алмакаеваны матур юбилее белән чын күңелдән кодашалары Равилә һәм Фәттах Нугаевлар, Лилия һәм Наил Хисметдиновлар да котларга булдылар. Кадерле кодашабыз безнең, күркәм юбилеең котлы булсын. Синең олы, мәрхәмәтле йөрәгеңдә кояш җылысы, туганнарыңа шәфкатьлелек, ярдәмчеллек хисләре урын алган. Без синең уңган, һәр кешегә ярдәмең кызганмый, бар эшне җиренә җиткереп эшли белүеңә гел сокланып яшибез. Якын туганнарыңның игелекләрен күреп, Аллаһы Тәгалә алдагы көннәрдә озын гомерләр, бар эшләрендә дә уңышлар белән яшәргә насыйп итсен. Һәр вакытта да шундый игелекле күңелле, сабыр йөрәкле, матур кеше булып кал. Иң мөһиме сиңа гаилә иминлеге, җан тынычлыгы телибез. Тормыш иптәшең, балаларыңа нык терәк булып, аларны сөендереп, безне куандырып, мәңге яшә. Фәһимәбез алтын безнең, бар эш хәленнән килә. Күзләреннән җылы нурлар бөтен җиргә сибелә. Олыны ихтирам итеп, хөрмәтләп яши белә. Кулларыннан ни тотынса, бар эше аның килә. Бәхетле без син булганга, һәр чак янәшә бездә. Тик уңышлар көтеп торсын сине һәр эшегездә. Синдәй шибәр, гүзәлләрне очратып була сирәк. Бел кадерлебез, син бит безгә бик кадерле, бик кирәк. Ни теләгән теләкләрең кабул булсыннар иде. Менә, гыйнвар белән бергә туган көннәрең килде. Алып килсен бу бәйрәмең шатлыкларын тагы булып. Кесәләрең бушамасын, ел буе торсын тулып. Кадерле Фәһимә Исмаиловна, бар теләкләр дә югарыдан кабул булсыннар. Хәзер яңгыраячак җыр да бәйрәмегезне бизәсен. Изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көн, изге көн, дөньяга килгән көн, яшьлеккә бер кайтып яшәрә торган көн. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Туган көнеңдә син елмаеп көлгәнә, туган көн килә ул елга тик бер генә. Табында дусларың